Түгәрәкләндем бит мин. Узган елның Уфа концертында сүз биреп кайтып киткәнем. Киләсе елга яңа концерт белән тәгәрәп килеп төшермен әле менә калагызга карап торырсыз әле дип. Мин сүздә тора торган хатын, почти 10 килограммга. Анда гәҗиткә язганнар имештерем. Диетада утырган икән, дару эчкән икән, шителгә барып операция ясаткан икән. Шулай әйтеп торгандыр менә. Мин гомердә диетада утырганым булмады. Малай, мине ашатмасаң, битте баш, мин 2 республиканы бер киеп чыгамын нарса. Гел ашап тора. Гомердә әби үстерә иде, әйтәе, авызыңнан бәрәңге исе килеп тормаса, ничек кияүгә бирәм, мин сине мондай рахитны дия, кирдән кайтарып кал. Мырык дип тора. Безнең Илфакның яңадан бер әйтеп яратып әйтә торган сүзе бар. Хатын кыз муй-мулт итеп торырга тиеш дия. Шулай әйтәләрме сездә? Менә эшкә киткәндә шапылдатып китәсең, кайтуыңа әкрен генә һаман шулай селкенеп торырга тиеш. Хатын ичмасам дия. Шулай булгач, кызлар, бернинди журналистларга ышанырга ярамый. Яме ашыйбыз да, яшибез дә. Тамактан үткән чакта. Ашаудан қалғанмы, әлі зәхмәткә тарғанмы, ябыға бөтін халық. Аштыралар, йөгерәләр, мода бейіп, тилерәләр, тәмам сөйәккә қалды. Ашик кызлар, яшик кызлар, табақтар үткен шақта. Модель болып йөри бирсен, шайына қарақла тақта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә айтылар, коры кашыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Шәй белән тамак туймаса, аш килеш йоклап булмаса, ятыгыз тәмле аша. Ирләре тилергәннәрнең, гел кишер кимергәннәрнең, ятсын сөякләр тапша. Ашик кызлар, яшик кызлар, тамақтан үткән чакта. Модель булып йөри бирсен, шаяна каракла такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә айтылар, коры кашыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Монда карагыз. Шулай килгәнгә бабайлар, яши белгәнгә саткан ябык канат. Алгы яктан карасаң да, арткы яктан карасаң да, таза хатын, шәп хатын. Ашик кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта. Модель булып йөри бирсен, шаяна каракла такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә айтылар, коры кашыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Ашик кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта. Модель булып йөри бирсен, шаяна каракла такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә айтылар, коры кашыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Коры кашыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Таза хатын, шәп булар.